Зиля Масхар Казафаттахованың есімі яңа олыларға бік яқшы таныш. Бигерәк тә мәдәният өлкәсендә эшләүчеләргә. Кешкенәдән үк балалар белән эшләргә һәм китапхана эше белән кызыксынган Зиля ханым ғүмер буе шул өлкәдә эшләп, үзенең бөтен тырышлыгын, белемен, талантын балалар китапханасында кулланып хезмәт итә. Шуннан тыш, җәмгыять эшләре белән дә шөгыльләнә. Мәдәният бүлегендә эшләүчеләргә иҗади кичәләр, бәйрәмнәр оештыра, төрле концертлар алып бара. Әгит бригадалар да катнаша, спектакльләр дә уйный. Ничектер китапны нық ярату, китапны оқырға ярату күшлерәк булып шықты. Шуннан мин китапханага күчтем. Ул бит инде китапханачы чынлап та китап биреп утырушы гына түгел. Ул педагог бит инде, ул укытучы да, балалар белән сөйләшүче дә, тәрбиячысы да ул. Төрле вакытлар була китапханада. Чынлап та ныклап шул эшкә кирип китте. Бәйрәм оештыручы да, сценарий язучысы да, аннан әти әниләр белән сөйләшүче дә, мәктәп белән ул вакытта да шулай тыгыз бәйләнештә. Мин бер кышында мәктәптән кайтып күргән чак булмады. Беренче класстан башлап, балаларына җитәкләп дип алып килеп, соңгы 8 класс, 10 класс беткәнче, менә шушы китапханага белән гел һәр вакытта әти әниләр белән дә, башкалар белән дә без бәйләнештә булдык. Шушыларга өстәп, профсоюз эшендә аңа йөкләтәләр. Җәмгыять эшендә тел теш тидерлек итмичә, намусы кушканча тиешле дәрәҗәдә алып барырга тырыша. Төрле пленумларда, конференцияларда катнашудан тыш, профсоюз эшчеләренең балаларына җәйге ялларына путевкалар алу, яңа ел бәйрәмнәре, сабантуйлар, төрле спорт уеннары буенча чаралар оештыру эшләре аның җилкәсенә төшә. Профсоюзда мин беренче көннән башлап китапханага күчкәч тә миңа мондай профсоюз өчен беренче башлангыч профсоюз җитәкчесе итеп куйдылар китапханада. Мин анда алып барадыр идем. Шуннан ярты елда үтмәде, мине райком, ул вакытта райком партия бүлегендә әйбетте профсоюз. Райком партиясы аның председателен ярдәмчесе итеп куйдылар. Анда мине сорап тормадылар. Менә сез эшләйсез. Первичный орган, беренче башлангыч оешмада сез монда да эшләргә тиешсез. Ул вакытта мин эшне Салимов Валерий Салимовичтан кабул итеп алдым. Ул чакырды, җыйды профсоюзның җитәкчеләрен, башлангыч оешманың җитәкчеләрен. Ул вакытта ул редакцияны төзи башлады. Редакцияга төзү изданиесын төзү башлангач, минем беренче кетә вакытым юк, инде һәр 2 ел эшләгән вакыт шурда, мин Уфага бөтен пленумларга, конференцияларга мин йөридем. Ул менә мин бер кайда йөри алмыйм, мин хәзер ни белән, төзелеш белән йөргә туры килә, җитәкче буларак. Менә хәзер без Зелимыз Гарымнаны профсоюз җитәкчесе итеп, мәдәниятнең профсоюз җитәкчесе итеп сойлап куябыз. Шуннан кул күтәрделәр. Шуннан мин нәшәлек булып киттем. Ярты гасырга якын профсоюз эшен алып бара Зиля Фаттахова. Район мәдәниятнең 50 еллык профком эше аның җилкәсендә. Спектакльләрендә дә уйный, гастрольләргә дә йөри. Балалар һәм өлкәннәр өчен дә кызыклы фәһемле бәйрәмнәрен дә оештырып кына тора. Мондый чаралар хезмәткәрләрне берләштерергә, алар арасында булган киеренгелекне юк итәргә ярдәм итә. Моннан тыш, мәдәният эшчеләренең һәрбер бәйрәмендә профком рәисе буларак чыгыш ясый. Әгәр күңелең белән, йөрәгең белән шушы эшне яратсаң, янып көйеп эшләсәң, бу профсоюз эшендә иң мөһиме дип әйтер идем мин, кешеләрне яратырга кирәк. Шушы профсоюз эше мине кешеләрне яратырга өйрәтте. Ничек эшләргә өйрәтте, ничек кешеләр белән аралашырга өйрәтте. Менә ул зур урок, зур нәтиҗәле эш булды. Аннан ул цирк бер эшли башлагач, аннан аерылып китеп булмады. Мин бу эшне шын күңелдән яратып эшләдем. Эшлим. Бездә бит инде журналистлар, художниклар, артистлар, китапхана эшчеләр, шуннан телевизион эшчеләре, типография эшчеләре, кинотеатр эшчеләре. Алар бит төрле, һәрберсендә кызыклы, шундый күңелле
моментлары біз профсоюз үшін әбек көп болды. Мен үшілі өзілері идеялар білін, әйдің әзіліміз ғанына шылай, үшілі әгәл біргіліп деп, әр вақытта, ол вақытта, мен үшілі бұшылы вақытта, жеде профсоюз организациясы, жеде ұйышыма бары, жеде ұйышымада 420 кеші. Республикада ең зор профсоюз ұйышмасы ең ауыл районындайы. Язмышы нендегін әкептелер қоймасын, нендегін қоршылықлар білен ұшыраштырмасын. Зиля Масхар қызы өз ғайласына, тұрмыш іптәшіне, сайлап алған қызмет юлына, яратқан ішіне тұғыры болып қала. Ғайлы ағзалары Зиля апаның тығыз графигі білен келішіп, ярдемләшіп яши. Бегірек та тұрмыш іптәші Тахир абай қатынының бұтын қызыз ішінде зор ярдемші бола. Түрліше қабыл еттілер. Ол үйдегі кіші бек жеңілгені бірсі де қабыл етмейдер. Шынки үйде қатын қыз болмағаш, ол бәрібір ауыр, но Тахир ұлақты іштәті өлгенде үйде отыратырған кіші өйтінде. Үшләмедер инвалидын салғаны е. Жоған көре, ол вақытта мене ол үйде болғаш, болылар қырында тұрышы кіші болуы білен, мене жеңілдерек болды. Ансы үшін аңа өлбетті аңа рахмет. Шынки, әгер ердам үйде ше кіші болмаса, үйде өршіні алып бару бек жеңіл болмасы е. Аннан, шушы профсайыз өршіне болғанда, мына мен гел яхшы кишилер туры келгендер демем. Һәр вакытта бу миңа ярдәм иттеләр. Һәр вакытта мен ничектер кушылса миңа кушылып китеп шын күнләрне ярдәм итеп эшләделәр. Безнең балалар китапханасының да кызлар шундый теге йөгереп йөри торган кызлар безнең менә шу балалар шу китапханада ансамбль хатын-кызлар ансамбльдә бар иде. 6 кишилик ансамбльдә без сахналарда чыгыш ясый идек. Ул кишиләрнең теге синең уратып алган кишиләрдән бер союз ул бер үзегенә бер дә эшли алмый. Сине уратып алган кишиләрнең теге яхшы күңелле, яхшы булуларыннан бик күп бае тора. Үзенә тиешле мактаулы исемне ала алмаса да, күпме кешенең хезмәтен югары бәяләп, дәрәҗәле наградаларга ия булырга, югары баскычларга күтәрелергә ярдәм итүенә, якташлары өчен сөенеп яши героинебыз. Безнең оешмада һәр вакытта 100% профсильнство булды. Алар менә шушы грамоталар бик зур этәреш булды. Аннан безнең республикада иң күп грамота алышы Янаул районы булды, аны соңнаңна нетіп қалдық 20 40 кішіге 10 жыл ішінде 40 кішіге нашы пашотлы пашот ветеран труда есімін ала тұрған профсоюз һәм мәдәният қызметкерлерінің мақтау қағазын алдық. Ол зур іш. Ол уақытта 10 жылдарда аны бит һәр бір хәрефін кішіге керек. Аның үшін қойшағанда отнасына кешер қабат Уфаға барып түзетірге. Шынки қазір міне компьютер тұршағына түзетәбіз, все бүтінсін де шләп бола. Элек андай возможность жоқ е. Кешер мәртебе отнасына менә бір елін 6 кішіге алдырға тұр келді. Отнасыға кешер мәртебе бардым. Шынки бары бір Россия. Вақытында елекмей. Кемдер аннан аның өзінің өнеге бар. Қойсыз район отказаться етсе, жетішмесе документы кетіріп. Тезігіне мен меня жолдырады сұрайлар. Дегіміз қарына кішігіз бар ма, әзірсіз ма? Бар, бар, қазір бар жетем. Кіші бар. Жолай етіп біз жол моментынан бек матур деп ләктіріп қалдық. Әм мен аның білен өзімді ғырлынам. Шынки мен 40 кішігі жұшындай зор есім бол. Ол Россияны мана шымақтогыра қағазын алу зор эш ул зур исем ул. Кешеләр белән тыгыз мөнәсәбәттә булып, үзенең шәхси тормышына караганда, мәдәниятне беренче планга куеп, шуның уртасында кайнап, башкаларны да иертә алу сәләтенә ия булган Зилә Масхар кызы әле дә тынгылыкны белмичә, профсоюз эшенә тугры хезмәт итә. Язмышымнан, тормышымнан канагатым. Беренчедән, әле тормыш иптәшем белән бергә яшәп ятабыз, хәзер 53 ел. Балаларым урнашкан дисә дә, урнашкан дип әйтергә була. Эш внугым бар, Аллаға шүкір, балаларым ішлерден ішлері бар. Әлігіне дегенде мені ойығына өтіп кетті, ұлым Украинадан қайтты. Конечно, ауыр моментлары болды.
госпитальдан менә кайтты, хәзер вакыт әле ял итә. Нидән ул җиде ойлап Украинада булды. Ул үземнең улым. Аннан бәхетлемен, чөнки ни өчен бәхетле дип әйтергә була. Менә мин күпме кешеләргә шатлык китердем. Күпме кешеләрнең юбилейләре белән котладым. Күпме кешеләрнең туй, бәбәй туйлары, тагын берсен-берсе очрашу кичәләре, олы өлкәннәрне очрашу кичәләренә очраштырып, сөйләштереп, күпме мин рәхмәтләр алдым. Күпме кешеләрне соңгы юлга озаттым менә шушы 47-48 ел эчендә. Күпме кешеләр безнең урдан мәдәниятта эшләгән, күпме кешеләр соңгы юлга китте. Кыс-кыс алкынмы, яңгыр яуамы, һәр вакытта соңгы юлга барысында мин озатырга тырыштым. Барысында да матур итеп сөйләп, соңгы юлга озаттым. Бер елны яңа ел алдыннан Нине, без банк белән эшләбез, банкка керә взнос. Шул взносларына банкны яуап куйдылар, менә хәзер дә була, кисәк кенә теге, сык, ничек дип теге банк телен әйтелмәйм. Шул хәл булды. Нәмә эшләргә балалар күстәнәсе калды яңа елдан. Калды, бер кая керергә урын тапмайм. Акча юк, акча алмаш, кая барасың? Магазинда бар, эзмәс. Барышырга алышка кердем. Бездә бар шәһәрнең кеше Шәрәфгалиев дигән бер шәһәрдән кеше эшләде. Культура белән бик тыгыз бәйләнештә. Аңа кердем, нәмә эшләбез бар шәһәрләп эшләп. Давай зилә киттек магазинга. Магазинга барып, зур мынамдый бер призешне бер шоколад алып, бушлай соңына дөләргә дигән исәп белән балаларына башка организациялар күчтәнеш ала алмадылар. Без балаларга күчтәнеш алып, күчтәнеш сораттык. Ул да бик ни булды, әйбәт эш булды. В этой жизни каждый должен заниматься своим делом. У каждого своя судьба. И когда человек состоится в своем деле, то о нем говорят, что это успешный человек, это состоявшийся человек. И более того, говорят, что это звезда. Зельмазгаровна, Фатахова Зельмазгаровна, безусловная звезда в профсоюзном движении. Это особый вид деятельности, который дан далеко не каждому. Только тот человек, который любит людей, который умеет заботиться о них, который умеет сопереживать им, который умеет и хочет помогать им, может заниматься этой деятельностью. А Зельмазгаровна Фатахова занимается этим с 1979 года, вы только вдумайтесь. Безусловно, она очень профессиональный человек. Она профессионал и в своей основной профессии, но гораздо важнее, я думаю, то, что она делает для людей все эти годы и десятилетия. И я думаю, что очень много людей, которые ей благодарны. Очень много людей, которые будут вспоминать ее долгие-долгие годы за все те добрые дела, что она совершила за этот период. Мы от имени всего Российского профсоюза работников культуры, от имени Республиканского профсоюза работников культуры, от имени работников аппарата Рескома профсоюза работников культуры и от себя лично, низко кланяемся Зельмазгаровне Фатаховой за то, что она делала, делает и, я думаю, еще будет делать. Здоровья, Зельчика Мазгаровна, благополучия вам, вашим родным. Будьте счастливы, будьте также лучезарны, будьте такой же неутомимо энергичной. Всех-всех вам благ. Бүгенге көндә модада булмаган һәм кызыл китапка кертәдәй, сирәк кешедә очрый торган, башкалар өчен сөенеп яши белү сыйфатына ия булуы да мәртәбәле иде аны. Үз эшенә нык кыйбән китеп, шул тиклем бирелеп, яратып, зур теләк белән башкаруын хезмәттәшләре дә югары бәяли. Апреля ожидается пасмурная погода, возможен небольшой дождь. Ветер северо-восточный 1-3 метра в секунду. Атмосферное давление 763 миллиметра ртутного столба. Температура воздуха ночью плюс 3, плюс 5, днем плюс 13, плюс 15 градусов. По данным МЧС, в республике ожидается переменная облачность, местами небольшой дождь.
Ветер восточный, юго-восточный 0,5 метров в секунду, днем порывы до 12 метров в секунду. Температура воздуха ночью 0 плюс 5, местами до минус 5, днем плюс 11, плюс 16 градусов. Восемнадцатое апреля. День воинской славы России. 18 апреля 1242 года. Ледовое побоище. На льду Чудского озера русские воины новгородского князя Александра Невского одержали победу над немецкими рыцарями Ливонского ордена. Вырвавшиеся из окружения немцы бежали на запад. Часть из них провалилась под лед. Ливонский орден потерял в ледовом побоище 2/3 своего войска. И паде чуде без числа, а немец 500, говорит летопись. 19 апреля. Памятная дата России. 19 апреля 1783 года. День принятия Крыма в состав России. Императрица Екатерина II подписала манифест о принятии полуострова Крымского, острова Тамана и всей Кубанской стороны под российскую державу. В манифесте говорилось о счастливом превращении из мятежа и неустройства в мир, тишину и порядок законный. Крымский референдум 2014 года продолжил события тех дней, подтвердив историческую принадлежность полуострова России. Общество с ограниченной ответственностью «Авангард Нефтесервис» расширяет производство и приглашает на работу амбициозных руководителей для организации направления служб главного инженера, главного энергетика, главного механика. Также компания объявляет набор специалистов по профессиям: электрогазосварщик, слесарь механосборочных работ, термист, оператор станков с числовым программным управлением. Трудоустройство по Трудовому кодексу Российской Федерации, своевременное и в полном объеме выплата заработной платы, премирование по результатам работы. По всем вопросам обращаться по адресу: город Янаул, улица Социалистическая, 45/8, или по телефону 8-987-147-47-99. Винг. Сколько у меня будет времени после включения? У тебя 60 дней. Это же Винг. Смотрите бесплатно целых 60 дней и оцените одну из лучших коллекций фильмов и сериалов в видеосервисе Винг. Точно не хочешь драму? За 60 дней драму я тебе обеспечу. Давай комедию. Винг. Видеосервис от Ростелекома. Янаульскому телевидению требуется видеооператор. Мы ждем коммуникабельного, технически грамотного и легко обучаемого молодого человека. Желание работать в дружном коллективе и покорять новые горизонты приветствуется. Заработная плата от 20 тысяч рублей. Военный комиссариат города Янаул Янаульского и Колтасинского районов сообщает, что родственники граждан, призванных в ходе частичной мобилизации, и военнослужащих, участвующих в специальной военной операции, могут обратиться по вопросам начисления денежных средств. На сайте Министерства обороны Российской Федерации имеется памятка военнослужащего Российской Федерации, призванного на военную службу по мобилизации. Горячая линия по вопросам финансового обеспечения мобилизованных граждан-добровольцев открыта в Едином расчетном центре Минобороны России. Телефон горячей линии Единого расчетного центра Министерства обороны Российской Федерации 8 800 737 7 737 8 800 22206. Горячая линия по вопросам частичной мобилизации, а также о местонахождении военнослужащих 8 800 177 07, 8 495 498 43 54, 8 495 498 34 46. Горячая линия Военного комиссариата Республики Башкортостан 8 347 276 59 69. Круглосуточно 8 347 272 69 75. Отделение по работе с гражданами в рабочие дни с 9 до 17 часов. Также свой вопрос можно направить на адрес электронной почты. Давай скорее в школу опаздывай. Пап, а там звери живут? Они сгорят? Давай спасем их. Совершает подвиг не только тот, кто тушит. Останови огонь, вызови пожарных.
Ты кто? Я ваше счастье. Девочка, мы тебя не планируем. Проходи. Разве счастье можно планировать? Счастье не планируется.